Motor mezgillar mangiga esda qoldirish uchun hozir biz fotosuratga tushunib uyushtiramiz. Baribizlar shu bosqich qarabni yetsangiz edi, darolmasangiz edi. Şey gibi, şapka mı?
Исәнмесез гашык тургайларым, исәнмесез ачык кырларым, үздүрүкләр сайрамагыз әле, үзәсез бит күңел кылларым. Исәнмесез бөек бөркетләрем, исәнмесез буйык кошларым, сез китәрсез инде җылы якка, ялгыз башым кышлармын. Исәнмесез шагыл, хан таулары, исәнмесез сөнем, авылым, гомеремне күргән төсле булам, күрсәм әгәр сөннең агымын. Исәнмесез таптар сукмакларым, исәнмесез кайтыр юлларым, юлларыма үземнән дә алда килеп чыга яңа җырларым. Исәнмесез якташ каеннарым, исәнмесез талгын талларым, менә тагын кайтам яныгызга, сөйләшербез әле калган. Исәнмесез җилләр, туган җирләр, кайтып килә сукба юлыгыз, һәммәгезгә шөкер, исән икән, моннан соң да исән булыгыз. Роберт Мигнули шигърияте формалашкан чорда татар әдәбиятында зур саллы шагыйрьләр, язучылар иҗат итә. Татар фәненең асыл егетләре, галимнәребез дә шагыйрьнең чордашлары һәм алар безнең бүгенге бәйрәмнең кунаклары. Сүз мөхтәрәм галимнәребезгә бирелә. Рәшит әфәнде Юсупов, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясе ректоры, Рәдиф Җамалетдинов, Татар дәүләт гуманитар педагогика университеты ректоры, Хатип Юсуп улы Миңгебулов, Казан дәүләт университеты профессоры, Татар әдәбияты кафедрасы мөдире, Ринат әфәнде Нәбиев, Казан дәүләт университеты профессоры, Гамирҗан Дәүләтшин, педагогика университеты профессоры, юбилярның группадашы, бергә укыган сабакташы. Рәхим итегез, хөрмәтле галимнәребез. Хөрмәтле Роберт әфәнде һәм Клара ханым. Присутствовать на юбилее поэта, тем более поэта выдающегося, это уже действительно праздничное ощущение, праздничное присутствие. Сегодня много говорилось о вас, о вашей творческой странице биографии, о ваших жизненных страницах. Но я бы хотел отметить, что и творчество, и вашу биографию я вижу как роман в стихах. И стихах замечательных, поскольку эти стихи в какой-то степени писали и вы сами. Я бы хотел сказать, что роман большой, но не окончен. И дай Бог, еще многие тома этого романа будут впереди. Мне бы хотелось только сказать, что каждая глава или каждой главе этого романа сегодня было много посвящений и поэтических, и в прозе, прекрасных посвящений. Но я бы хотел свою какую-то лепту добавить в главе вот какой. Я думаю, что Всевышний наградил вас замечательным, феноменальным даром. Даром чистоты, даром внутреннего благородства, даром природной интеллигентности. И самое главное, даром любви к миру и к людям, и просто к человеку. Я это всегда ощущаю, когда мы с вами встречаемся, и в приватных каких-то местах, либо у нас в университете. Я пожелаю только, чтобы этот дар не иссякал, а множился. И тогда ваше и поэтическое, и общественное служение людям, это будет действительно награда за ваши труды и то, что будет еще в будущем у вас впереди яркого, большого и значительного. Желаю вам этот дар сохранять и приумножать. Спасибо вам. Muhterem Kadar Ajit'ten sonra sizlere söyleşimden Robert Maganovich, bizning universitet bilan sizni big ko'p masalalarda edik. Endi bizim student vaqtdan Robert Magadovichning studentlar bilan
очрашуга килүләрен һәм шуның хәтле безнең студентларыбызның Роберт Мухаммедовичның иҗаты белән кызыксынулары истә. Бүгенге көндә дә шулай. Роберт Мухаммедович безнең көтеп алган кунагыбыз. Шулай булмый мөмкин түгел. Аның иҗаты безнең барыбыз өчен дә якын. Без иң беренче чиратта укытучылар, тәрбиячеләр әзерлибез. Ул иҗатының шактый өлешен нәкъ шушы балаларга, аның иҗатын шактый өлеше балаларга багышланган. Мәхәббәт турындагы шигырьләре, әсәрләре, әниләр турындагы әсәрләре бар, безнең барыбыз өчен дә якын. Шуның хәтле тирән фәлсәфә салынган, Роберт Мухаммедовичның туган якларында аның әнисе белән аралашкач, аның балалары, килене безнең уку йортында барды, без аның белән шулай горурланабыз. Аралашкач, инде шундый фикергә киләбез, башкача мөмкин дә түгел, менә шулай булырга тиеш һәм аның иҗаты нәкъ шушы юнәлештә шундый булырга тиештер. Ихлас күңелдән әлеге матур юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Саекмас ият чишмәсе сезгә, балаларыгыз, ныкларыгыз һәрвакыт үзегезне куандырып торсын. Без сезне һәрвакыт үзебезнең уку йортында көтәбез. Иң изге теләкләребезне җиткергән барлык коллектив исеменнән. Рәхмәт сезгә. Шулай ук минем төп начальником Рабиф Рифкатовичтан соң сүз әйтүе бик авыр, егерде янында торганга күрә. Иң беренче мин Роберт дустым дип әйтәм. Шулай ук уку минем өчен титул. Чөнки дусларына шушы 60 хәтле саклап калу бу авыр заманда гаҗәп авыр, барсы да иләк кошавызда, барсы да урынына куя вакыт дигән галиҗәнәп нәрсә. Икенчедән тагын мактанып әйтәм, бу минем шулай ук титул, минем белән группадаш бергә укыдык. Шулай ук мактанып әйтәм, минем белән бер бүлмәдә яшәгән вакытларында, шулай ук минем өчен әллә инде титулларга караганда зур нәрсә. Biz demek en birinci bilgili yaşlık vakitler iske düşe, Robert'ın şul bölmede birge yaşagında stüdent vaktinde kraslı pozisiya buramında birinci mertebe minha şehir okuyanlar bilen men şulay zor titulda demek böyle. Şunun için barcha içinde rahmat. En birinci bunda şagir yoki yuqori darajada o'tirgan to'ra masalasini tilab, lekin Robert Tavur hech de qolmaydi. Chunki u shusha to'ralik vaqtida da eng birinchi u shoir bo'lib qoldi, kishi bo'lib qoldi. Zo'r jonli kishi bo'lib qoldi. Chunki u shul xatda talantli shoirlarning onalari turida, anisi turida, qo'ydigiz. Klara turida bu chin mahabbet, men o'zimgina bilaman, men zo'r mahabbet ekanini. Yaş vaqtdan şuşa vaqtlardan şul xatda üzülüp yatar. Robert men bilan bir qatlovli kishi ekanini, onun ko'nglida yugurib otlar turadi. Lekin şul vaqtda u kishilarni tortib turadi, o'zining bor qiyofati bilan, kiyinishi bilan. U shul xatda motor kiyina bilan ajab. O'zim shul xatda ibodatda ham o'zini yoqin bilan. Narsa deb aytdim. Birgina bir ko'pchilik sizlarga mumkin, lekin o'rni tutgan. Eng birinchi Robert do'stim salomatlik belgiladi. Biz hali 60 yoshda shoirlarning naq yetishgan, hali o'rnina bosgan vaqtda tog'anda senga eng birinchi ijabli tarbiyasidan ham bizni suyundirib, bolalarni, alilarni, yaratgan kishilarni suyundirib, tog'anda shoirlar yozaversin. Ham belgilab, Klarga Robert şulay bir yarata, motor turmuşlar. Klarga da tüzümlük versin, dağda dayanış versin, Robert'a. Buna faydalı sekretlerine ettim bu ayında. Yaraga versin, nasıl diyecek? Şulay kolektif analiz yazılıyor yaratalarım var. Ne kadar birinci kelimesiz birleştireceğiz. Kadir'de Robert. Kadir'de Laraf'tan muhtarım cemaat, dostlar. Bunaydı, yani şahsen kişiye Robert Bey'lerinden neli varını bitirmeyin, şu hislerden yaşadım. Bu arada bizim durmuşta şu Robert Bey'lerine ödük var ayında.
Енді мына неше тапқырлар роль береміз білеміз. Біздің тұрмысында енді шәрифлер барушы бұл вақиғалар, хатта қашақта еске алғанда, бұл вақиға, бұл хал Роберттің иллионлар болған деп еске аламыз. Тұрғыда алғанда біз шынында Робертта шындай Робертіміз болуынан шатпыз. Һәм рахмәтліміз. Кеше мектеп ұлбат шағырларымыз зор фикірлер, мәлілер еттілер. Шunu devam edip bir fikir etesip bile şunanda Robert'ta Allah Teala iki derseni degen diye bilimin. Ama birisi talant, endi ikincisi vakit, Allah'a şükür ömür degen Robert'ta. Mana Robert'ın kullanışları, mana şunlardan faydalanıp, onu materyalleştirip, şu vakit bir-birinde yıl sayı bulsam mı, ay sayı bulsam нәрсәдә булдырырга, шуңа яшәде һәм шуңа безне сөендереп, безнең тормышыбызны бойтты. Аннан мен әйтер идем, шул дуалар эшләр кергәндер, дөнья белән кергәндер инде ул безнең изге китапларда әйтелгән, безнең ул китапларда шундый фикер, тирән фикер, адам баласы тормышта изгелекте, яхшылыкта ярышып яшәргә тиеш дигән. Менә бу ярышта Роберт әфәнде беренчеләрдән барадыр дип уйлыйм мин. Һәм шуның белән сөйләнәм дә, аның белән якын булуына да шатланам. Аллаһ берсә, киләчәктә шулай булыр дип өметләнәм. Аннан да бер фикер әйтәсем килә. Робертның тормыш юлы, эшләгән эшләре, сәясәттә булсынмы, ижади тормышта булсынмы, кешеләр арасында мөнәсәбәт белән булсынмы, алар һәммәсе дә бер төрле яктылык, изгелек һәм мәрхәмәтлек белән суарылган. Алар барысы да безнең тормышта бер төрле таяныч, рухи, әхлакый таяныч булып тора. Әле тормышта бөтен кешедә булып икән дип уйлыйсың, шуңа таянып яшисең, аңа барып сүзләрен әйтәсең, серләрен сөйлисең, Allah'ın bilip durasam, bu sırlar içinde anın üzerinde kala turganız. Bugün onda Robert siz yaşamda bizim sosyal optimizm tuturasınız. Hem gelecekte de şöyle bulup kalırsınız diye beklenen. Rahmet sana. Bek zo'r rahmat. Muhtaram g'aliblarimizning shu sonli fikrlarini baribizda qo'shilamiz deb hisoblaymiz. Hem jubiley kishasini Qozon milliy madaniyat uzari solisti, xalqaro jir konkurslari laureati Albina Kimshaliyeva davom etadi. Son
Альбина Кенжалиева. Hürmetli cemaat, tanış bulmagan kişiler için tanıştırıp ötük. Альбина Кенжалиева, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Габдулла Тукай премиясе лауреаты Венера Ахат кызы Галиеваның укучысы һәм ул аның җитәкчелеге астында Казан дәүләт мәдәният сәнгать университетында җыр укыта бүгенге көндә. Венера Ахатовна, без сезгә рәхмәт хисләре белдереп сезне сәламлыйбыз. Рәхмәт. Роберт Галимович озак еллар мөхәррирлек хезмәте алып барды. Бик күп газета, журналларда эшләде. Һәм аның хезмәттәшләре бүген биредә шактый күп утыра. Без аларның барысына да бердәм иттереп, бирегә туплап, чакырып сүз бирәсебез килә. Идел пресс нәшриятының генераль директоры Ислам Әфәнде Әхмәтҗанов, Татарстан журналының баш мөхәррире Рифат Фаттахов, Мәгариф нәшрияты директоры Бедарис Әфәнде Вәлиев һәм Ватанның Татарстан газетасының баш мөхәррире Миңназил Сәфәров. Татарның үз ватаны һәм үз мөхәррирләре бар. Рәхим итегез. Бүгінгі сағадатлы мәжілісте Белла Ахматуллинаның «Біз күп түгел, біз бары тек дүрт-біртік» деген шиғри юллары хәтердә яңа. Роберт Шырдаш кебек кешеләр дә күп түгел. Алар бер кайчан да ширпотреб булмадылар һәм булмаслар да Роберт эксклюзив, штучный товар. Һәм русчалатып булса да конвертируемый товар. Роберт шигъриятта булмасын, сәясәттә, тормышта булмасын, аның үз боразнасы, аның үз кыйбласы, үз тәхете, үз сүзе. Дәү сүзләр сөйләсә дә бер кашында дәүләнмәде һәм күкрәк тимәде. Ул һәр вакыт гади, һәр вакыт безнең арабыздагы шушы чын Роберт булган егет. Менә бүген бик күп әйттеләр Роберт сабыр, Роберт тыйнак, Роберт үзебезнең егет дип. Ышансагыз ышанырсыз, ышанмасагыз юк. Робертның мин бер егет белән үзеннән шактый биек кеше белән сугышканын хәтерлим. 71-нче ел Кызыл позиция урамы 526-нчы бүлмәнең бу ягы 525 булды микән. Матур гына сугышалар. Без килеп кердек, Роберт бирешми. Кичкенә генә булса да түбәләде тикмәмчелеге егетне һәм шушылай егет тасалды. Роберт тормышта да шушылай бирә торган егет түгел. Һәр җыелышка, һәр мәҗлескә ул шигырь белән килә. Гомеремдә язмаган бер шигырь яздым, сиңа күтетен да сиңа бактым. Гомер бәйрәмеңдә сине коткармастыр хәйлә, 60 яшьлек абзан белән күтәреп куй әйдә. Хәзер күтәреп. Роберт Миңнуллин феномены турында уйлаганда, әлбәттә, мәсәлән, шәхсән үзем җыр сәнгате турында уйлыйм. Роберт Миңнуллин чыннан да халык шагыйре. Мәсәлән, мин бик күп кичәләрдә ишеткәнем бар. Чыгаларда татар халык җыры әнкәй дип башлыйлар һәм Роберт Миңнуллин сүзләренә ул әнкәй дигән җыр булып чыга икән. Хәтта ки башкортлар да башкорт халык җыры әсәй дип җибәрәләр. Ул да Роберт Миңнуллин чыгышына булган җыр икән. Менә бу аны әлбәттә халыкчанлыгын сөйли. Аннары мин үзем бик күп конкурсларда җыр бәйгеләрендә шуңа игътибар иткәнем бар. Алып баручылар чыга да, Сара Садыкова музыкасы, Роберт Миңнуллин сүзләре Кримәле урманнарга дип җибәрә. Икенчесе чыга да Рөстәм Яхин музыкасы, Роберт Миңнуллин сүзләре Китмә Сандубай дип җибәрә. Ягъни безнең халкыбыз инде җыр шагыйре, җырчы шагыйрь дигән образны нәкъ менә Роберт Миңнуллинда күрә. Чыннан да Роберт Миңнуллин ул татар халык шагыйре, башкорт халык шагыйре. Инде без кичә ишеттек, аның җырлары озакламый Мари телендә дә, Удмурт телендә дә, Чуваш телендә дә яңгырашты. Бу әлбәттә бик күңелле әйбер. Инде шәхсән үзем кичәге бәйрәмнән бик мәмнүн булып кайттым. Мин
Фәрит Хайруллович Мөхәммәтшинның чыгышыннан үземә бер мактау сүз ишеткәндәй булдым. Чөнки ул Роберт Миннуллин сөйләгәндә Клара Миннуллина турында да сөйләп үтте. Һәм Клара Миннуллина соңгы елларда бигрәк тә яшәрә, матурая бара дип билгеләп үтте. Һәм чыннан да шулай. Һәм монда Фәрит Хайруллович Роберт Миннуллинның, Роберт Мөгаллимовичның өлеше бик зур дип әйтте. Һәм чыннан да шулай. Әмма Клара Миннуллинаның соңгы елларда матурая, чибәрә баруында, рифакаттагында өлеше бик зур. Чөнки ул соңгы елларда бигрәк тә соңгы 10 елда рифакаттагы белән бер коллективта эшли, алайма түгел аның җитәкчелегендә эшли. Димәк, монда бу безнең редакциянда бик зур казанышы һәм бик зур өлеше. Бик зур рәхмәт сезгә, бәйрәм кутлы булсын. Роберт абый, мин сезгә рәхмәт әйтергә теләп, мен шушы яшемә җиттем, ләкин форсаты туры килмәде. Сез аны үзегез бик әйбәт беләсез. Менә бүген Роберт абый турында бик сыйфатларын санадылар, ләкин кичә балалар уны ярата, балалар уны ярата дигән сүзне әйттеләр. Мин аны үземнән беләм. Мәктәптә укыганда мине кешегә санап, булмаган шигырьләргә җаваплар язып, ничек шагыйрь булырга, ничек журналист булырга өйрәтүче укытучы белән минем Роберт абый. Шуңа күрә чын күңелдән рәхмәт сезгә, Роберт абый. Чыннан да татарның ватаны булганчы инглиз укытучылары була, үзенең яраткан укытучылары була. Мин сезне үземнең укытучым дип саныйм. Һәм үзем дә сезгә ошарга тырышам. Журналистикада кичкенә генә мөмкинлеге булган студентларга да бөтен мөмкинлегемне биреп, бөтен күңелемне салып, аларга сезнең хәтеремә төшереп, менә ул да мин кешегә санап, мине үзенең белгәнне өйрәтте, мин дә өйрәтергә тиеш дип аларга бүген өйрәтергә тырышам, үзем белгәнне кадерлесен. Шуңа күрә һәр кайсыбыз гына сезнең шикелле, әбит сез мин аны эшләмәгәнсез, ул да шартлы. Мин аны аңлыйм хәзер. Газетада эшләгәч, күп кешегә җавабын белеп бирергә туры килә. Димәк, сез бик күп кешегә яхшылык эшләгәнсез. Менә сез эшләгән яхшылык эшләгән кешеләр бүген тагын үзләре дә шушы кадәр кешегә яхшылык эшләсәләр, миңа калса татар ул һәр вакытта бердәм булачак, укымышлы булачак һәм туплау булачак. Рәхмәт сезгә тагын бер мәртәбә. Бүген Актаныш Сабантуй турында сүз күп булды. Миннуллин Сабантуйында мин дә булдым. Мин инде аның юбилейның иң югары ноктасы, аның иҗатының иң дәрәҗәле тәхете шушыдыр дип уйлаган идем. Булмады. Шуннан соң Казанда зур фәнни конференция үткәреп, Роберт Миннуллин иҗатын нәсеннән чигенә кадәр тикшерделәр. Зур галимнәр аның иҗатын яхшы белән күрсәттеләр. Инде шуның белән төгәлләнер дип уйлаганда, кичә грандиоз концерт оештырдылар. Эх, булмады дип айтып киттем мин кичәдә. Булмады дип әйткәндә, ни Роберт Миннуллинның остазы булмады. Ул миннән олылак әзгенә. Ни шәкерте булмады, мин аның чиләрәк. Шул вакытта без аның белән бер җырда укыдык. Һәм ул бирәсен Башкортстан ягыннан булганга күрә, аның эшчәнлегенең дә төп сәбәбе шундадыр дип беләм мин. Ул Башкортстан сәгате белән уянып, Татарстан сәгате белән йокларга ята. Шуңа күрә аның тәүлеге озынрак, 4 сәгатькә озынрак тумшыра. Ул гел шуңа күрә миннән алдарак барды. Мин Казан утларында җавап секретарь булдым, бар дип ул киткәч кенә яулап алдым. Бүген тормышта гел аның артыннан барырга туры килмәсен дип, мәгариф нәшрияты оештырганнан соң, Роберт Миннуллин килеп җиткәнче шунда үзем барып утырдым. Әмма анда да Роберт Миннуллиннан кутлык булмады. Баксам, әлифбадан башлап, 11-нче класс дәреслегенә хәтле гел Роберт Миннуллиннан тора икән. Мин шуннан Роберт Миннуллинны кызык итегә дип тотындым аның китапларын бастыру өчен. Ул инде Андерсон биләгендә, Җәлил биләгендә алып килгән иде бездән башка. Халык көнләшсенә дип, biz аның Тукай биләге бирелдек, 3 тәнәш китабын чыгардык. Һәм Тукай биләге битләрде. Шуннан соң biz аның Яниси турында китапны чыгардык. Аның үзе турында иң саулы китапны чыгардык. Шулай итә-итә Роберт Миннуллинның дәрәҗәсен төшермәкче идек.
күп басыла дип көнләшсеннәр дип тырыштык. Әмма Роберт Миннолин китаплары 1 миллион тирәсенә җитә башлагач, туктады. Ул бик ватып китмәсен дип, үзебез тау китап чыгарганбыз, біз 20 миллион дәреслек чыгарып өлгербез. Һәм Роберт Миннолин дәрәҗәсен чыгарып тырыша, безнең нәшриятның үзенең дәрәҗәсе арткан булып чыкты. Инде безнең нәшриятны Роберт Миннолин нәшрияты дип йөртә башладылар. Хәзер менә нишләргә белгән юк. Минем урында, үзе әйтмешли, минем урында Роберт Миннолин булса, мөгаен ул булай дип әйтер иде. Егетләр, бүген Роберт Миннолинны мактарбыз. Аның бөтен ягын сөйләдегез. Әйдәгез, минем нәшрият эшендә үдәргә дип әйтте. Әйдәгез, Роберт Миннолин дуслар өчен. Кысаларда шарап булсын, кысаларда тәнка булсын, тәннәрдә жан булсын, жанда җыр булсын, җырда мәхәббәт булсын, Роберт булсын, без булсын. Амин, шулай булсын. Мөхтәрәм мөхәррәм. Azərbaycan Səmələtlərlə gedəksizlik Şolqan Zəkirova. Yoktaşı İldar Yüzeyev, Sibrat Hakim, Raul Feyzulin, Robert Ahmedjanov, Rashid Ahmedjanov, yaş şagirler Zülfət, Müdəris Əğləm, Marsel Qaliyev, Niyaz Akmal gibi şagirlerden unutulmaz bir şiiri yıldızlık doğan idi. Bu yıldızlıkta Robert Minnolin'in da öz urunu, öz nuru, öz yaktılığı var. Bütün bulun ak kübelek, bütün bulun ak kübelek, ak akramaşkılardan dünya şulay ak kübek. Soňa balmyn diýen kebek ramaşkalar aşaga. Kanat jilpip, paplyk silpip, kile benim aşaga.
Күңелем дә ни өчендер шул аклыкка ашкына. Күмеп китә мине ромашкалар ташкына. Болын тулып, аклык булып, йөгерә ромашкалар. Мин туфанны уйлыйм шунда. Ни уйлыйдыр башкалар? Хәзер, хөрмәтле кунаклар, юбилейны тәбрикләр өчен аның каләмдәшләрен Камил Кәримовны, тәнкыйтьче әдәбият галиме Равил Рахмани һәм Габдулла Тукай премиясе лауреаты Гәрәй Рәхимне чакырабыз. Рәхим итегез. Роберт каләмдәшебез соңгы атналарда, соңгы көннәрдә, бигрәк тә менә бу атнаның соңгы көннәрендә синең иҗатың турында, синең чыгарган китапларың турында, иҗатыңның бик үзенчәлекле, төрле булуы турында бик күп сүзләр әйтелде. Ул газета журналларда да әйтелде, радио телевидениедә дә әйтелде. Кешәге бик гаҗәеп, зур тарихи кешәдә синең иҗатка гаять олы бәя бирелде. Бүген менә бу матур кешәдә синең иң якын дусларың җыелган, аларның барысы да бу турыда әйттеләр һәм инде аларга өстәп синең иҗат турында сүз әйтеп булмый да кебек. Шуңа күрә мин бүген менә шушы синең дусларың, туганнарың, якыннарың, каләмдәшләрең алдында синең безнең коллективта, ягъни язучылар арасында булган синең урының турында бер-ике сүз әйтеп китәсем килә. Сине бөтенебез дә яратабыз. Сине бигрәк тә ныграк яраталар безнең хатын-кыз язучылары. Менә безгә ир-ат язучыларга синең белән бергә булу, янәшә булу бераз катлаулырак. Ни өчен дигәндә, син гаиләдә үзеңне шул кадәр матур тотасың, Клараны шул кадәр яратасың, хатының буларак, тормыш иптәшең буларак, киңәшчең буларак, аны шул кадәр яратасың, иркәлисең һәм аны шундый тәртиптә тотасың ки, безгә менә безнең ир-ат язучыларга бу шартлы кыйынга туры килә. Чөнки безнең һәрберебезнең хатыны һәр вакытта безгә әйтеп тора. Менә күрдеңме? Роберт Миннуллин хатынын ничек ярата? Син аны әйтә алмыйсың. Ул ничек хөрмәт итә? Ул аны тәрбияли, ул аны яшь көй тота дип әйтәләр. Син аны итә алмыйсың диләр. Шуның өчен безгә бераз кыйынрак та кебек. Мин бүген синең гаять шаян кеше булуың һәм юморист булуың турында әйтеп китәсем килә. Бер генә мисал китерәм. Без синең белән бик озак еллар бергә эшләдек дәүләт советында һәм бер вакытны син төшеп киттең китап нәшриятына. Ул чакта матбугат йорты Бауман урамы 19 елда иде. Китап нәшриятына төшкәйтен, без һәр вакыт язучылар нәшриятка керсәк, әлбәттә аның беренче катындагы китап кибетенә кереп, шуннан үзебезгә яраклы китаплар эзлидек һәм тауып алып кайтадык. Шуннан кайттың да син дәүләт советына миңа әйттең. Мин менә кереп чыктым китап кибетенә, син үзең күрдеңме әле? Анда синең портретыңны саталар дидең. Минем портретым беркемдә бер кайчан эшләгән юк иде. Синең портретыңны күп эшләр, чөнки син бик фотогеничный, телегеничный, киногеничный кеше, матур кеше. Минем фотодалар, нигә матур кеше алмыйм. Шуннан мен нинди минем портретымны саталар. Син әйтәсең, менә Ирод Зарипов ясаган берничә язучының портретін һәм шуны кибеттә саталар дидең. Мин әле күргән бу портретымны. Шунда әйтәм, шул кадәр беләсем килә, минем портрет ничегрәк чыккан, матур чыкканмы, ямьсез чыкканмы, сорыйм синнән. Мен әйтәм, Роберт, әйтәм, булай матур гына чыкканмы соң минем портрет? Әйтәм. Шуннан Роберт миңа әйтә, әй Гәрәй, анда нинди матурлык булырга мөмкин иде, нәкъ үзең инде булмый. Менә шушы шаянлыклар өчен сиңа рәхмәт. Бүген бөтен дусларың исеменнән котлап, мин каләмдәшләргә сүз бирәм.
Гәрәй Рәхим безнең өстәл җәлешә туры килде. Бик сыйлый мине һаман. Әйдә, эш дибетем, не сөйләр икән. Ул Гәрәй Рәхим безнең сценарийны алдан караган. Безнең икебез дә бергә чыгыш барды. Мин кызыграк сөйләргә тиеш ди. Мин сөйләргә тиеш инде кызыграк та. Менә шуңа аңладым ничә сыйлаганын. Һәм мин бүген ныграк та сыйланып аттым. Шуңа күрә әзрәк күбрәк тә сөйләрмен. Менә біз талантлы кеше турында аның ішінде маймылы бар дейбіз. Роберт Мөгаллим ішінде 60 яшьлек агай да бар, 6 яшьлек малай да бар. Теләче районының 10 еллыгына барып төштек берсендә. Президент алдан бара үзенең командасы белән Роберт Миннуллин икрамасын бәрабәр дип арткарак калды. Һәм без артистлар арасында ялгышлар калып аерылып. Шуннан бик сабыр гына барабыз инде, анда машина белән барырга ярамый, җыю барырга кирәк инде яңа сайлауларына. Теләчене беләсез бит инде, 10 еллыгын бәйрәм итә сабадан тотылганлыкка. Шуны бер заман каядыр җил исте дә Сыра банкасы, алюминий банкы китерде, җил пешереп монда. Роберт Мөгаллим солидно бара иде президент артыннан, теләчене 10 еллыгын бәйрәм итәргә. Ну теге банканы күргәч җирәге тизмәне җигереп килеп тибеп җибәрде битме? Шалтыр китте банкы. Дигән охрана берлек карады. Роберт Мөгаллим штәкенә тыныч кына бара, бернәрсә булмады. Шундый хәтердә калды бу минем, менә күрәсез. Менә шулай гына була алачын шагыйрь. Ул үзе чын шагыйрь дигәннән Расул Гамзатовның сүзе бар. Мин дә үземнең сөйекле кешемне дип күтәреп алып, тау алып, нәрендә калдырып чыгарым ди. Роберт Миннуллинга безне үзенең иңенә алып, Рафис Корбановны, мине, Мөхәммәдиевне, аннан соң Галимҗан Гыймановны, Рафик Юнусовны, аннан соң тагын бер 4-5 шагыйрьне алып, безне Биектау районының очистной сооружение артындагы җиргә дашык алып килде. Шуннан 4 сутенә җир бүлдек. Безне шунда алып килде дә һәм калдырып китеп барды безгә кайтып. Качты бездән инде. Хәзер байлар янында, Иделнең теге ягында ул. Ләкин шунысы бар, Роберт булган җирдә әзгенә эс кала. Һәм ул безгә асфальт юл салдырып калдырды. Шуңа күрә китсә дә үкенмибез. Аның асфальты безгә калды хәзер. Гомумән Роберт Миннуллин булган җирдә юллар кала, изе кала. Аның Яшьнече газетасында да изе бар, Казанлыкларда да изе бар, Татарстан телевидениесында сотмагы бар аның. Гомумән әйткәндә Дәүләт Советында изе калды хәзер. Һәм менә яңа юл салынды безнең Миллениум күпере. Мин инде көн саен аны җиргә мәҗбүрмен. Һәм шунда карап торам, мөхәррифе, без инде моны Минтимер Шәриф эштә бу дибез, Мөхәммәд Шинда бу дибез, Митшинда дибез хәзер инде. Кем белә, бәлки бу мөхәррифен Миннуллин подсказал. Шуңа күрә мин сиңа һәр вакыт юллы булуыңны телим, иҗат юлың булсын, һәм син бездән бәхетлерәк хис итеп яшәү үзеңне. Син бәхетле булсаң, без дә бәхетсез түгел. Роберт Миннуллин үзенең бер шигырендә бер хикмәтле урай турында һәм бер хикмәтле малай турында яза. Гап-гади бер урайга карап ул, бу малай мин белгән бөтен киләр дә бар бит аның эшендә дип куя. Шуның кебек Роберт Миннуллин үзе дә шушы хикмәтле урай кебек ул. Без белгән бөтен киләр дә аның күңелендә бар сыман миңа тоела. Шуңа күрә без барыбыз да әле анарда юморист күрәбез, әле лирик шагыйрь күрәбез, әле ул публицист. Ул лирик кысы белән безне үткәннәргә алып китә. Юмор әсәрләре белән бүгенгегә алып кайта. Бала шигырьләре белән киләчәккә илтә. Кем икәнен белеп тә булмый. Робертның таланты ничә төрле, ничә кырлы икәнен. Шулай да Роберт кем икән ул дип, нинди шагыйрь икән дип без баш вакыт аннан соң 52 галим җыелып, 52 фәнни доклад яздык. Һәм менә үткән атнада шушы бүгенге әдәбият һәм Роберт Миннуллин дигән фәнни-гамәли конференция уздырдык. Һәм шул нәрсә ачыкланды. Чыннан да Робертның талантларын һәм бөтен жанрларын санап бетерү мөмкин түгел. Һәм шундый нәтиҗә ясарга була. Мин әле 40 жыл Робертны беләм дип сөйләдем. Моннан соң инде әйтәчәкмен. Мин 40 жыл Робертны белмим дип инде. Миндә түгелдер. Кларада бәлки һәм ул үзе дә үзенең кем икәнен белеп бетергәндер дип дигән караштамын. Гәрчә ул мин Миннуллин, мин үземнең кем икәнемне беләм дип мактанып куя да язды. Ләкин минемчә белеп бетерми ул. Бу просто шигъри бер агым гына. Чынлыкта шуңа күрмәгез, шагыйрьнең сүзләре ул бер образлы тасвир гына. Аның әйткән сүзләре чыннан да бу шигърият дигән сүз
Demek ул шагыйрь, аның иртәгә нәрсә эшлисе, нәрсә уйлыйсы, нәрсә яласы бер кемгә дә билгеле түгел. Мин аңарда шуны гына беләм, иртәгә дә ул шигырь язачак, иртәгә дә ул безнең милләткә хезмәт итәчәк, шын шагыйрь булып калачак. Менә шушы монсында тегәл беләбезме. Ул кирпе кебек, монда менә Камил әйтте, анарда маймыл да бар диде. Мин анарда күрәм тырыш кирпе. Мыштым мына ул ашыкмыйча гына үзенең эшен эшли генә. Ләкин барсыннан да күбрәк эшли. Менә 7 томда китереп куйды ул фәнни конференция өчен мондый китапларда язып куйды. Роберт Миннулин маймыл димәде. Һәрхәлдә Роберт Миннулинда кемдә күргән була. Ул универсаль, уникаль шәхес, ләкин ул шын шагыйрь шуның өчен рәхмәт, Роберт шагыйрь булып калмаган. Роберт, бүген bundağı qonaqlarның барысында сиңа бик матур сүзләр әйтәләр, шәхси теләкләрен, шәхси яратуларын, шәхси ниләрен әйттеләр, озак итеп, иң азаптан без көткән, матур бер сүзне әйттеләр. Әйдә, күтәреп куйыгыз диделәр. Менә шушы сүзне әйтеп тәмамлыйбыз сезне. Григорий Васильевич, менә барабыз да Роберт Миннулинның 60 еллыгына багышлап, Газпромның 60 грамм инвестициясын күтәреп куябыз. Каянада үстең әле, әйт әле, син ничәдә? Синең үскәнеңне кызым, калганмын сизмичәдә. Ышанасым килми хәтта шулай тиз үскәнеңә. Кайчан гына әле синең бишектән төшкәнеңә. Үскәнсең инде үскәнсең, мине дә уздыргансың. Талчыбыктай зифа буйлы, сылу бер кыз булгансың. Миңа карыйсыңдыр инде биектән, өстән генә, мин сиңа карыймын да сыкланам эчтән генә. Син минем акыллы кызым, син минем берләш кызым. Дөньяларым яктыра син елмайгач, гөлгәч кызым. Тыңлаучан кызым син минем, кайчак үз сүзле кызым. Таңнар төсле алсу йөзле, яшел күзле кызым. Сөйләшкәндә, серләшкәндә мин сине аңлыйм кебек, кайчагында аптырыйм да, аңлый да алмыйм кебек. Төн төсле серле кызым син, көн төсле ачык кызым. Матур булып, матур итеп, яшәргә ашык кызым. Бәхетеңә ашык кызым, алларыңа кара да, шулай да әйт әле кызым, үстең син кай арада. Шагыйрьнең бу шигъри юллары кемгә атап язылган дисәгез, Татарстан Яңа Гасыр каналында хәерле иртә дигән бер тапшыру бар. Менә шунда юридик сәхифәне алып баручы киң белемле, эрудицияле юрист кызыбыз Таңсылу Сабирова Миңнуллина булыр.
Роберт Миңнуллин белән Лара Миңнуллиннарның бик ширәк булган кызы. Ул юрист һөнәреннән тыш бик күп һөнәрләргә ия, эрудицияле әтидән тегендәй мондай гына кыз тумаганы билгеле инде. Әйдә Таңсылу, берәр җырлап безне киләдер әле. Bütün әйтелгән теләкләргә кушылып, бүген сүз сөйләй алмыйм, чөнки беләсең, мин җылы яшәпмен. Шуңа күрә мин bütün иң бәхетле балалар исеменнән сиңа атап җыр җырлыйсым килә. Таңсылу Сабирова. Таңсылу зря жырлаттыға хәзер бөтенебез жылыйбыз. Рәхмәт Таңсылу. Инде Батария җәмәгать менә шушы талантлы бала яңа гаиләгә барып иреште.
Кыз баланың үз вакытында барып урнашуы һәм гаилә коруы зур бәхет, зур мәртәбә, зур сөенеч. Һәм шуны истә тотып без Миңнуллин аның кодалары Сабиров, Фәррах, Сагыйдулла булган сүз бирсәк, бәйрәмебез тагы да күркәмләнеп китә. Рәхим итегез. Шәкәрне тутырып куйган әле баш кода үзе сөйли. Кодагый белән бергәләп. Hayırlı kış, dostlar, tuğanlar, hayırlı kış. Kıda Robert senin kalemdaşlarına. Mına şimdi 2 günden birle şunday sanat beyramında yol etamiz. Biz o'zimiz конечно ijod kishilari tugul, bu olayda ishdan olib qaytqach, sening she'rlaringni biz oldin bilaylik. Motor etib qo'lima garmon olib, bayon olib, sening she'rlaringga qarshig'im bilan birga o'tirib, jilg'ab jibarsak, biz olib qaytqach, shunday motor etib yol etamiz. Aytalar bit yozmishdan o'zmish yo'qdir deylar. Mana bu yilgisi yilni biz motor etib, o'zimning o'g'lim Linar bilan qizimiz Tansul'unu birga baxtli etdik. Iyun ayında motor etib, to'y uzdirib jibardik. Mana shulay etib, 2 par motor etib, Miңнуллинlar, Sabirovlar bo'ldilar. Shunga narsa aytasim kela, Qudag'ay sizni g'afur etingiz, sizga tushunmadim. To'y ayta olmadim. Sizin endi mana tag'in bir ko'p aytildi 2 kun bo'yina. Biz bek ko'nglimiz bilan, chin ko'nglimiz bilan aytam bit. Ijod ishingizni bek yaratamiz. San'atni biz bek yaratamiz. Shunga ko'ra bu ijod ishingiz turida men bir so'zda ayta olmayman. Bunda zo'r bek ko'p professorlar aytdilar. Sizning ishingiz bo'yicha siz davlat ishidan endi zo'r ish olib borasiz. Bular turida borsinda aytdilar. Bizga Şuşu qudag'ay bo'lib, motor etib birga yasharga, bolalarimizni, onuqlarimizni birga motor etib qarab, o'stirib, amin shulay birga yasharga bo'lsin. Bir-ikki so'z qol. Bugungi kishning vaqtini ko'p olmishi, aytgan so'zlarning barisiga da qo'shilib, Robert abi shin ko'ngildan sizga kelajakda da ijodiy o'ngishlar tilaymiz. Dilim ham bugun aytib o'tdilar, ko'p bo'laklar berdilar, medal da berildi, otlar da bilan etildi, motor she'rlar o'qildi, jurlar jurlandi. Men o'ylayman, biz Farah bilan sizga siz tilagan eng zo'r bo'lakni berdik. Men eng jurga muhabbatda tug'an Robert Miңнуллинның jırlaарын jırlab, bizim toyumuz başlandı. Toy jırı bilen şu muhabbatda tuğan malayımızla gülen ettik. Gülenimiz sizge. Biz sizge kelajakda da şunday ijodiy o'ngishlar, motor jırlar, she'rlar yozuv uchun yangi sabablar, aniqlar tilaymiz. Yangi uylar, yangi o'ngishlar. Mozası. Şimdi çok sözler söylendi. Ben birinci söz edip unutkanışı barazda da rahmet edesizde indi nice görsüzde çok alırız. Robert Halk'tan siz işe rahmetli oturdunuz. Bugün oturarız. Barazda da rahmet. Siz bizni almışsınızdır indi şu günlerden indi hisler bilen yaşayanımızı, indi geçirgenimizini her bir jubileye ötkərgəni vardır. Şuna görə biz bugün bir duyğulanamız, men bigrak duyğulanam. Olay bir tegəyən süsülə başlasam, qabul etirsiz. Şundan da bu jubiley, indi 60 yaşlık jubiley,
Biz аны башлап әллә уздырмайбыз да дигәнек, әллә уздырмаска да мөмкин инде. Чөнки без Робертны бик яратабыз, аның сәламәтлеге турында кайгыртабыз, аны борчымаска тырышабыз. Ә мондый мәҗлесләр, мондый юбилейлар сәламәтлеккә зыян китерә инде, ничек тә хисләрне утыра бит әле. Менә хисләргә инде йөрәккә зыян килә. Әмма менә шушы 60 яшькә җиткән кеше бигрәк тә Роберт Миннуллин булгач, юбилей кичәсен уздырмаячак мөмкин булмагандыр. Чөнки ул безнең генә гаилә кешесе түгел, минем генә Роберт түгел, ул җәмәгатьчелек кешесе, халыкныкы ул. Шуңа күрә бу юбилейны без шулай итеп дәвамлы итеп уздырып бетереп киләбез инде. Аллага шөкер, Аллага хәерле булсын. Нәрсә дип әйтәсем килә? Менә шуннан да Робертның юбилеен 60 яшьлегендә аның bütün иҗат иткән уңышларын, яулаган үрләрен, чыккан китапларын, иҗатын күрсәтергә кирәк булгандыр. Менә аны әйтергә, Роберт күрсәтергә тырышты. Бик күп китаплар чыгарды, бик күп. Әйтеп бетергесез, менә 7 томлыгын мин үзем белән аның ничек эшләгәнен, ул эштән кайткач даими менә шушы компьютер каршында үзе җыя, үзе дискка яза фотоларын карый, менә полный полиграфический эшне башкара дип әйтсәм, менә Ислам Галиевичтә минемчә белә инде ул безнең эшне, менә без шул эш белән шөгыльләнәбез кич буе. Менә әйтәләр, унда ятырга тиеш кеше диләр, сәламәт була диләр. Унда ятып булмый, безнең берсез яткан юк. Менә шушыңа күрә шушы хәлгә җиткәнбез дидек. Сен барсында сөйләп тормыйм. Шуннан да китаплар күп чыкты 60 яшьне. Минемчә, уңышларга ирешелде 60 яшьлек юбилейда менә барыбыз да күрдек, менә булган продукциямда, булган китапларында, аның барысында бер елда эшләгән әйберләр. Менә уйлап торам да мен шушы уңышка Роберт ничек иреште микән дип. Чөнки ул без менә Башкортстаннан килгән кешеләр, Башкортстаннан килгәндә без икәүләй, безнең трәктә югы беркем югы. Робертның иҗат өлкән дуслары бар иде. Әхсән Абайбаян, Илдар Абыюзи, Рәдиф Гатауллин Гаташына утыра. Менә шулар безгә беренче ярдәм күрсәткән кешеләр. Шулай итеп, менә без шушы Казанга ияләшеп бетәлмәдек, без Казан кешеләре хәзер 30 елдан артык без хәзер Казанда яшибез. Казан кешеләре. 40 мең, 40 Мен үзем шуннан да уйлыйм да, нинди сыйфатлары аркасында Роберт шулай булды микән дип. Чөнки ул мине гади генә малай итеп беләм икән мине. 67 елдан бери белгән кеше ул. Әле дә малай итеп. Әле дә малай итеп. Берничә сыйфатын әйтеп китәсем килә. Ул сыйфатларын әйттеләр инде, аны беләләр, бик яхшы беләләр икән дә дидем менә. Аның иң бер яхшы сыйфаты менә шулай уңышларга ирешер өчен ул җаваплылыктыр дип уйлыйм. Бик җаваплы кеше ул. Менә любой эшне алса да җаваплы килә ул. Ул бит төрле җирләрдә, төрле эшләрдә эшләгән кеше, корреспондент булып та эшләде, редакторда булып эшләде, инде менә дәүләт советы рәисе урынбасары булып эшләде. Шул чорда ул любой эшкә менә бөтен башы белән тәлимгә кереп китә торган кеше. Менә рәис урынбасары булып эшләгән чорны искә алсам да, салкын булып китә инде миңа. Менә аңа күненә әллә чыгыш ясарга кирәк, әллә кайларга барырга кирәк. Аның берсенә дә ул соңга калып барганы юк. Соңга калып бер кая йөрмәде. Ул минутына барып җитә, алданракта барып җитә. Инде мин аңа әйтәм, яра ашыкма инде, әзрәк көтеп торырлар инде, яра нервы чикмә инде. Юк, ул барып җитә, ул үзенең эшен башкарып, әйбәтләп шулай башкарып кайта. Менә шушы бер сыйфат, аның турында күп әйтергә бар. Икенче сыйфатны әйттеләр, сабырлык дип, сез сабырлыкта инде нәрсә күз алдына китергән беләсез. Менә шул сабырлык та шушы уңышларга китергәндер инде. Аннан соң аның тагы бер сыйфаты бар, өченче сыйфатын әйтим. Ул үпкә саклый белмәй. Үч итә белмәй. Ул, конечно, бар аны яратмаучылар да, электр кешеләр бар. Но ул бер арада алар белән әзрәк үпкәләп йөри дә ул
bu kişiler kulağlarına da okuyabilirler. Ondan sonra onu tavlarına yarar eder. Boşmayın dedik. Bu kişiler bilen yanından uslaşıp gidip bir tane şunday egat sıfatı var. O şu egat işini yok. Selamatlık değil. Tiragen eminim selamatlık. Birge yaşayasın. Sizge bazı rahmet. Sizin için karar bekleyin hazır. Sizin için Robert Çıtır. Bazı buranlar için hem Kılar Mingol'un yanına basıp duruşu şu yakışı kişi gülerek koyuyorlar. Bazı buranlarımızdan bu fikirlerle koşullarını biliyoruz. Kılar Hanım siz 30 yıl fazla yaşayınızı geçmeyeden Robert Bey bir neçe yıl yaşayan da geride boşlukta. Hakikaten anlayın. İşte bizge mediğinde kadar koyup bulup gelen canı kayıp. Biz Robert Mingol'un şiiri tergeçlerin, kişiye gelenlerin durmamışken bağlanan mediğinde. Şulayda o 40 yıl iken. Nechikgina bo'lsa da harakatni motor umr uzun aylanib olsin. Şu dileklerge Regional G'aribov ham Rustam Asayev da qo'shiladi. Bu sizning ishingizga biri.
Татарстан yıldızları. Muhterem cemaat kişi köp topurlar eğitip ötkenimizce opera hem balet teatrında Robert Mignolet'in zor юбилей kişisi, icap kişisi buzdu. Bizim katlaşkan konsertini maqtav kıynaksızlık bulur. Şuna göre bu yarısı dramaturgumuzdu kibik. O kişinin motor huzurunda hiç şeksiz rejissörümüzün rejissör buldu. Biz ama hazır zor hürmet ve ihtiram bilen söz veririz. Kazan Tatar Devlet Yaş Tamaşaçılar Teatrı baş rejissörü Rinat Ayubov. Rahmet eylesin. Big ko'p turli sifatlarimiz turida aytishimizda Robert abi. Lekin eng matur sifatlardan birisi sizda o suykumlilik. Siz big suykumli kishi. Ona ishga yetib tekshirib bo'ladi. Albatta bu sifatni bolalar ko'zligidan tekshirib bo'ladi. Mana kecha o'zgan repetitsiya vaqtida 4 yoshli qiz bolani xatirlaysiz bitindagi. U sizning bilan 5 minut yoningizda bo'ldi. O sizin men aytgan bütün talablarni o'tadi, sizin bilan mizansiyani ishladi, bütün e'tiborlarni ishlab bitirgandan so'ng u menga murojaat etdi. Mana men hozir borisida ishladim. Endi uloqoy meni bilan o'ynarga qo'ytamizmi deb so'radi. Albatta, Ilyusiya ismli 4 yoshli qiz bola kishi bo'yi sizning bilan o'ynarga ketdi. Küte yine uğrarıp yıklap da gitti. Elisi alıp kaytıp yıklarga yattırdı. Hem etesin kilerine bala akıllı sükümlü kişini tekşirip bular. Bu her kişiye ile turgan sıfat değil, siz dik sükümlü. Hem elegi sükümlülükünü saklattırgan. Kılar apa. Min matur sükümlü gayle için toz biterim. Bu dik kurken baydı. Hem varlık balalarını sükümlükdük göre bile turgan şagir için dost biter. Dost biter. Konuklarımız da bu dostla koşulanır deyip uydayız. Hem elbette юбилей onun konukları hürmetine Elvira Hayrullina jırlaydı. Yaşlı gültesin,
Ижад ғұмырымның 25 жылдан артығы Роберт сіздің білен бәйлі. Репертуарында яратып, жырлана тұрған жырлар ол сіздің сөздері жазылған жыр. Хамалар менің жүрегімнің төрінде. Бұна мен бір-бірге ихтибар еттім. Қойшан ғына yazылған болса да жыр, егер де ол шын профессионал авторлар білен жазылған болса, ол 30 жыл элек жазылганмы, бүгүнкү күндө жазылганмы, ол келешекте да хаман актуаль болашак, хаман заманча болашак. Мына бүгүн Әнкәй бизнесинен алып кайтты деген жырны гына алып карасак та, аның бит ничә еллар элек ул жазылган жыр, инде аны хәзер яшьләренә күтәреп алып, үзләренең заманча моңнары белән заманча яшьләребез аны матур итеп яратып башкара. Һәм мин уйлыйм, сезнең җырлар ул киләчәк алдагы буыннарда да яратылып башкарачак, әлбәттә. Аннары белмим, сез хәтерлисез микән, мин сезне беренче тапкыр, миңа 15 яшь булган иде, мин сезне шул вакытта күрдем. 89-нчы мәктәптә укыганда Галикян Ибрагимов исемендәге татар мәктәбендә бер төркем яшь университетның яшь студентлары безгә килеп практика уздырдылар, шундый әдәби музыкаль кичәләр, шундый матур узадыр. Һәм әлбәттә шул кичәләрнең дә аның йогынтысы безгә дә безгә дә тәэсир иткәндер. Менә шушы сәнгать юлына китүебез. Роберт, мин сезне бик яратам. Мин репертуарымнан беркайчан да сезнең җырларны әлбәттә мин бу искинде искерде дип мин аны андай минем мөнәсәбәтем булмас. Менә шулай ни өчен мин менә Резиданы кочаклап торам. Дөрестән дә син бу якка килсәң, тоже мин сине кочакладым. Чөнки җыр турында менә шундый авторлар Резида кебек, Роберт Миннуллин кебек авторлар булганда җырчы да бик зур, не дип инде. Хәзер әйтәм, менә мондый композитор булганда, мондый автор, сүз авторы булганда, шагыйрь булганда, менә алар инде безне җырчыларны күтәрәләр, шул мәгънәсендә. Рәхмәт сезгә бик зур. Мин бик шат, минем иҗатым шул хәбәрдә. Сезнең белән иҗатташлык, дуслыкта булганда мин шундый бәхетле мин. Мин дә сезләргә кушылам.
якташым, без бер яклардан, кадерле иҗатташым Роберт. Менә бүгенге кичәдә мин һич тә ышана алмыйм сезгә 60 яшь тулганга. Чөнки мин менә танышканда нәкъ шулай идегез. Шул ук Роберт Миннуллин иде, шул ук шибәр, кара мыеклы, кара чәчле, кара мыеклы, шулай мөлаем, елмаючан. Һаман шул Роберт безнең күз алдыбызда. Һәм безнең иҗатыбыз башланды «Бәхетле бул» дигән җырдан. Аны Рим Ибраһимов башкарды. Һәм мондый матур теләкләр, мондый матур сүзләр теләгән шагыйрьдән бүтән нәрсә булуы да мөмкин. Аның тормышы да шундый, үзенең тормышы да кешеләргә теләгән сүзләре кебек бәхетле булды. Иҗат ягыннан, гаилә, бик матур гаилә сакланып утырган бүген кызыбыз белән беренче мәртәбә тыңлап аның җырлавын искиткеч безне сакландырды. Һәм без чынлап та иҗатташлар буларак та бик бәхетлебез. Безнең тормыш бәхетле үтте, гел бергә булдык, күп җырлар яздык, безне бик шәп җырчылар безнең җырларыбызны башкарды. Венера, Рим Ибраһимов, Идрис Газиев. Андый җырчылар булганда җырлар да языла, язасы да килә. Мин киләчәктә дә безнең иҗади дуслык бик зак еллар дәвам итсен дип телим. Саулык, сәламәтлек телим сезгә. Клара ханымга, балаларга, оныклар булсын. Бәхетле булыгыз. Сезнең сүзләрегез белән бетерәм достымны. Җырлыйм. Сине очраттым дигән җыр. Минем җырларым бик күп. Кич буе җырласаң да, бер үземдә бер артистка кирәк булган булыр, үзем генә җырларым. Кич буе менә. Сине очраттым дигән җырны менә шул шигырьне язганда, минемчә Роберт Миннуллин ул шигырьне Клара ханымга багышлаган. Шулай бит. Мин инде аны үземнең тормыш иптәшем Камилгә багышлап җырлыйм. Аны любой кеше җырлый ала. Хатыны иренә багышлап, һәм ире хатынына багышлап җырлый ала. Менә бер ярып утырыгыз. Барыймы?
Венера Ганеева, Клара Хамрович Мингулина. Рахмат Венера. Muhterem cemaat, bana bizim beyramimizde şun ressamlarga xos felsefi uyşanlık bilen muң jıyıp, ilham jıyıp, Abrek Anilovich Abzgil deb o'tira. O'zining yoqlashına qarata hurmat ham rahmat hislarini chog'ildirib uchun mikrofonni o'z qo'llarida topshiraveradi. Qadrli qonaqlar, qadrli do'stim Robert. Men bugun bek zo'r bayramda o'tiraman. Senga qarab, men o'zimda shodlanaman. Boshqirdiston o'zida boy. Bizni Qozonga kelib, bizni ustida Qozon shahri. Bizni kishilikdir. Kishilikni tug'il, zo'r shaharlikdir. Zo'r kishilikdir. Kishilik boylari sizga do'stlarga qarab. Bizning rassom san'atin ko'p kishi bilan anglagan kishilik az. Birinchi zo'r boylik bugungi kunda Robertda bu kolleksioner bizning rassomlar o'z ko'nglidan bo'lak etib, shunga qarata bizning musulmon xalqida rassamlar yo'q. Ammo tartibga kiritilgan kerakli bizning xalqqa har bir uyda rassom bo'ladish. Bu boyliqni tug'il, kishini tarbiya, ko'ngli ochiq, buyuk ma'qul yo'l. Shuning uchun men rahmatimni bildiraman. Rassomlar isimlarini Robert. İkinci yoqdan kimlar bilan chiqmadi? Eldar Yuziyev bilan biz do'stlar edik. Yangioldan, shu Robertning tug'an ovulida yonida bo'ldik. Studiyasin bugun durust aytdilar. Bu Ag'dirgada qaraganda kiygirak kirib chiqdi deb. Talant qo'lda so'z zo'r baxtdir. Şu baxtini qoldirmasam, seni istaganlar 7 tomlik qiladi tug'il. Sen kishi muhabbatida, kishi ko'nglida qolding. Bir 20-30 yil yashar bizni maqtab, bizga qarab durust yashaydi. Abrek Anilovich bu sharaf oldi so'zi bo'ldi endi. Abdulla aytgan
birinci şərəf aldı sözündən soň məsləhətlərə edən sizin örnəkdən gözlətməmiz. Əydəniz muhterem cemaat, ötərib qoyuq aylaşır şamatı fikirlər hürmətine. Zileylen Türkmen çapırabız. Eyleniz kızlarla koşulup birgeler biyi olsak da bula jeyni olsak da bula. Kadirler Robert Taboy, şimdi bugün tuman hürmetle birlikteyiz. Bolalarım, nuklarım, tumanlarım, yakınlarım, dostlarım bilen ilksiz, şiksiz, rahatlıkla bugülüp yaşamını yazsın. Birden ıslar ayrılmayayım ayrılığına sebep yok. Rahmetlerin yaş var, arkalar kalıyor. Rahmetlerin yaşıyla onda geriler taşışır. Ayrılar bitmiş süderler, onda ben düdüğü taşır. Rahmetlerin yaşıyla Sen halkının üz şairi, üz halkının danı, olayına jengil gene yavlap olmayanı. Sen halkının üz şairi, üz halkının zarı, elle oya gidip bulmay, üz halkından arı. Sen halkının üz şairi, üz halkının şanı, senin gibi şairlerinin şanlar ağar şanı. Sen halkından üz şairi, üz halkının muğu, senin her bir şiirinden tıyıp bulamını. Sen halkının üz şairi, üz halkının kolu. Ne şulay bulurga deyir, üz halkının ulu. Hazır halkımızın ulu, halkımızın şairi Robert Mingnolin'in özüne söz veremiz. Rahmetliyiz Robert Mağalimovic. Kadirli dostlarım, size demenlerden dedi akıllı söz kütasızı. Anlı sözlerini bina kadar ettirenlerim. Eğer de özümün tabi kendimi bilesin gelse, 60 yaşında tutar eken. Hem özlerinin dostlarına zeyken.
Алар сиңа кем икәнеңне барысын да күп ничәсенә әйтеп бирәләр. Мин сезне игътибар белән тыңлап утырдым. Мондый чакта инде әйтәләр, бу инде юбилейда әйтелә торган сүзләр. Мин моны мыегыма чорнап куйдым. Кирәген, кирәкмәгәнен алмам диләр. Ләкин дөресен әйтим, мин ихлас күңелдән ышанып утырдым сезнең сүзегезгә. Мин чынлап та siz aytgancha aybat kishi, aybat shoir, umuman shart kishi. Agar shunday bo'lmasa, men sizning oldingizda o'tirmas edim, bosib o'tirmas edim. Har holda men buni albatta o'yinishim bilan birga aytaman, lekin men sizning ishonchingizni oqlashim keladi. Ham siz aytgan kishi kebek, siz aytgan shoir kebek bo'lasim kela boshladi. Ham men tirishirman, siz aytgan so'zlarni oqtarga tirishirman, siz aytgancha bo'lishga tirishirman, chunki siz meni ingilib shulay bo'lsin deb aytdingiz. Shunday aqlli, aybat, motor shibar bo'lsin deb aytdingiz. Men uni anlamasam tugul, anlamaymiz, Allohga shukr. Umr Borimizga da birgina beriladi. Qizg'anchga qarshi bitta o'zib ketar, sezmay qolasan. Kim narsadir ishlab ulgurar. Qo'y birlarimiz bu narsada ishlay olmay qolamiz. Chunki qolgan muddatni yashaymiz. Ertaga ishlarmi, bugun ishlarmi, mana salomatlikka ishlarmi, tag'in boshqa sabablar bormiz. Aqobar ular endi Onun selametligi bormi, yo'qmi, onun turmushi aybatmi, yo'qmi, kayfi bormi, yo'qmi, u o'z ishini ishlaydi. Bunday kishilar narsadir ishlab qoladilar, o'zini Xudo tomonidan berilgan xizmatda. Men o'zimga endi albatta beravermayman. Mana menim yaratgan xotinim meni bitni maqtadi bugun. Men ham birinchi ishdan oldim maqtov so'zlarini 60 yoshimga yetib. U meni har vaqt ko'p ishlarga tanqidli, ana eng yaratgan so'zi albatta meni yolg'on deb qo'ygan. Chunki men bir narsada ishlab o'tirarman. Men sanatda agar yolg'on bo'lmasa, men ziyodam tugul, o'zimdan kitob yozgan bo'lardim. Aybatroq shoir bo'lgan bo'lardim. Tog'imda ko'proq jamoat ishlari ishlagan bo'lardim. Lekin orqani bo'ldira olmadim. Orqa aybat shoir bo'lolmadim o'zimdan da. Siz meni kechirasiz. Lekin men tirishasam, tog'imda aybatroq yozaman, tog'imda aybatroq bo'laman. Sizni yo'qotmasga tirishaman. Sizning bilan birga, sizning bilan bir soxta hayotdan otlab borishga tirishaman. Bunda endi albatta sizning yordam kerak bo'ladi. Agar siz meni tashlasangiz, meni qo'l siltasangiz, o şartta benim yaklaşık da qaramasanız, albatta menga ağır olur. Menga sizin bilan birga atlatları qiyinroqdir. Men sizga ishonam. Agar sizga ishonmasam, men sizni bu majlisga chaqirib bo'laman. Sizga boringizga da zo'r rahmat. Meni bo'lgan e'tiboringiz uchun, meni bo'lgan munosabatingiz uchun. Men boshida sezib turaman, men boshida anglab turaman. Bilib turam, ko'rib turam. Meni kim yaratan, meni kim hurmat etadi, meni kim yaratib bitirmaydi, bitirmaydi. Ulardan mening do'stlarim. Agar ular bo'lmasa, men bu darajalarga balki erishmaganda bo'lardim. Ularga rahmat. Ular meni belgili bir qissalarda tutalar, meni formada tutalar. Barizga rahmat sizga. Sizga da shunday bayramlar kelsin. Motor etib yubileylarimizning tug'ilgan kunlaringizni o'zdiramiz. Boshqalar meni da chaqiramiz. Men hech cheksiz kelirman. Kichkina pullarni qistirib, sizga bag'ishlangan she'rimni yozib, motor so'zlarimni joylayman. Tog'inda motorlarni aytaman. Siz menga bit kerak,
Мен сізсіз yaşay алмаймын. Мен oileme rahmatlı, qadrli xotinim, qizima, o'g'lima, kelinima, kuyovima, o'g'lima, tug'anlarima, biz 5 tug'an, 4 yigit, 1 qiz. Mana To'pchilikning o'tiramida xotini bilan singlim Lutsiya o'tiram. Alloh menga bek qadrli, Midalarga şulay yoqtirdi deb o'ylayman. Chunki Ankara bizni shulay yaratdi. Bu tug'anliq, bu sitdan qaraganda haqiqatan bir tug'anliq bek zo'r tirishchilik so'ray, sabrlik so'ray, aqllilik so'ray. Bir oilada da bir qizg'ishsan, yamadan to'g'lanmaslik xalqqa kelgan mumkin. Andiy oilalarda bor. Biz shukr tug'anlikni ona qadar saqlayaldik. Bu tug'anlik bu xalqqa da bog'liq. Shunga ko'ra men aziz Ankara rahmatli. Bu shu minutlarda muayyan minutlarda bo'lib turadi. Kecha yubiley necha bo'lsin ekan? Nega artistlar qatnashdi ekan? Hukumat yetakchilaridan ko'p chiqib so'radi ekan? Bunga nega shashaklar berdilar ekan? Kimchiliklarni bir aytmasalar yarar edi. Bilmoqda salatna yarar edi. Ham menga har vaqt uzun umrlar sog'lik salomatlik tiladi. Menga uzun umr tiling, sog'lik salomatlik tiling. Bu benim için büyük kuşlardı. Bizim için varımızın içinde. Menikilerler de öyle, menikiler de sizin varımızın engelerge uzun umr tiling. Mana shu benim sizga aytgan so'zlarim benim bayramimda qatnashgan uchun, benim kechamda qatnashgan uchun, ana uyushtirgan uchun, shu qabulni madurlagan uchun, bu qabulni azirlagan uchun, bizni ko'nglimizni ochgan uchun artistlarimizga, uyushtiruvchilarga, olib boruvchilarga men har vaqt rahmatli bo'laman. Benim gel mıyım aslında ayrılmayı bir ruha itibar etmez. Benim yılmayımda siz elden aşağı okuyamazsınız. Bu mıyıklar aslında bir tüksürler yatar. Kimdir etti? Anlayın yüzünde bir bitirmeyim bana. Ravil ettim. Bir de yaşısı var. Bir de icat itası var. Etkilerim şeyin bir üzüm hukmuna eylet şahit olsam da, hukmuna eylet kişi olsam da, siz bulmasanız benim eyletlığımı, benim eylet kişi, benim eylet şahitliğini bir günde bilmezsiniz. Siz beni anlattınız, siz beni okuysunuz, benim zırlarımı tanıyorsunuz, benim bilen birge ömür edəsiniz. Şuna göre qadrli dostlarım, fikirdaşlarım, sırdaşlarım, siz buna bir qadrli. Men sizni bir yaratam. İnan şot sayın silap qo'yaman. Ko'rishgan sayin o'zimning muhabbatimni, hurmatimni sizga yashashni tilayman. Siz ham o'zingizni hurmat qiling. Mening ko'zlarimdan, mening jilmayimdan, mening qilgan amallarimdan men shunday kishi men boshqacha bo'la olmadim, bo'la olmadim. Siz shuncha o'rinda rizo bo'lasiz. Ya'ni sizga baxtlar tilayman, rahmat qilsangiz. Aydınız, şahırın şuşu ihlas dileklerine, motor fikirlerine varımızda koşulup oya göre önerip duyulayalım. Elbette bu fikirlerin barısını da İdil Yigitleri Estrada Folklor Ansamblede koşular. Thank you.
Sındık soğuk yememesin, şehri kanatlarınız sınmasın, tulpar şavuşlarınız sürülmesin, durmuş sizge gülge basılmış, dert bir hamilet bilsin. Lirik şairimiz Davut, dramaturg, prozaik olup, severiyetiniz devamlı olsun. Игорь эстрада фольклор ансамбля Людмила Богданова. Құрметті милләттәшләр, бүгінгі кешенің сценарий авторы һәм режиссері, Татарстан Республикасының атқазанған сәнгать эшлеклесе Халисә Исмәгыйлова. Алып барулар Миләүшә Сибгатуллина белән Илдар Җыянов. Игътибарлы өчен зур рәхмәт. Алдағы очрашуларга кадәр исән-имин булыйк.